Бүгін бізде қонақта татар эстрадасының ең зауықлы жыршыларының бірсі Алху Абылханова. Татар тілін бек яхшы білесіз. Татарша бір кіші де сөйлешмейді. Анда енді мен иностранец болып қайтып кіредірем. Анарысын білесіз ме, әлі татарша жырларға да үйрендім мен. Мен қазір Европша жырлап ташлайым да, мен шындай модный ғына болам. Татар тілін мақсат етіп үйренген кішілерге құрмет боларға тиіш. Қан алды қызғанысыз. Әңгемеден. Бек иктибарлы болған. Біз тапшыруларға бекні қазірленеміз. Журналистиканы оқырға керек. Мен журналистиканы енді өзіме екінші хөнер боларақ қана алдым. Сіздің өзіңіздің клипларыңыз арасында ең ұшаған өзіңіз үшін қойсы? Меңа ұшаса да қабыл етмейділер менің жырларына. Мына шулай бек тестен кетелер, ярамай ала эшләргә. Артым белән бұрылып отырган алга. Вот меңа бик җайлы була. Не знаете, сколько просмотров будет? Қайырлы күн достар, сіз Ғадел тапшыруының яңа шығарылышын қарайсыз. Һәм бүгін бізде қонақта татар эстрадасының ең зауықлы жыршыларының бірсі Алсу Әбілханова. Қайырлы күн, Алсу ханым. Сәмісіз. Рахмет комплимент үшін. Рахмет бик зор шақырғаныңыз үшін. Бұл шынлықта да шулай, һәм менә бірінші сұрауны да нәқті зауық турында бересі келе минем. Шынана бит сезне күпләр эстрадабыздағы ең зауықлы жыршы деп атый. Бу ни өчен шулай икән? Шәһәрдә туганга, шәһәрдә үскәнгә микән? Білмеймін. Мен өзім де шоқатам, чөнки әлі нәрсе тұрышмайм инде. Хәзер бит білесіз ме, яшьләр дә заманча. Хәзер стилистлар бар. Менә мин 96 елда сәхнәгә килеп кергәндә, ул вакытта стилист дигән кешеләр юк иде. Һәм ул бәлкем шуннан киткәндер, чөнки анда инде мин күбрәк Европа журналларын карап, оялмыйча, курыкмыйча, ниндидер шундый модага кагышлы әйберләр белән чыгадырым. Һәм инде әлбәттә тәнкиттә бар инде, о кыска кигән, ой аркаларын ачкан, ой тегеләй, ой булай дип. Әмма ләкин мин инде ничектер аңа игътибар итмичә үз юлым белән шулай үз имиджымны саклап бардым. Бүгенге көндә минем уйлавымча стильле җырчыларыбыз аз түгел. Һәм бәлкем ул, беләсезме, тагын бер нәрсәдән торадыр. Мәсәлән, мин бер сыр ачам. Гади гына бер әйбер булса да, мин аны кигәч өстемә әйме. Как будто мин Дольче Габбана кигән кебек, менә шундый кыяфәт белән йөрим. Әйе, ул мәктәптә дә шулай иде. Мәсәлән, без барыбыз да бит инде 90-нчы елларда бер рынокта киенгән, шулай бит. Шуңа карамастан, мәсәлән, бөтен класста кызлар бер төрле кием белән килсәләр, мин ул киемне ничектер башкача әйләндереп кия идем дә, ул башкача күренә иде. Һәм менә шуннан соң инде әйтәләр, о, Абылханова опять там что-то одела дип нәрсәдер шулай. Миңа калса, монда әйтәләр бит, кием кешене түгел, кеше киемне бизи ди, бәлки сезнең зауык күңелдән эштән чыгадыр ул. Миңа калса шулай. Белмим, бәлкем шулайдыр, әмма ләкин әйтәм, менә чынлыкта минем өчен әйбер беренче урында түгел. Менә мәсәлән, мин кеше белән аралашканда да әйберенә карап аны кабул итә торган кеше түгел. Иң мөһим минем өчен ул человеческий фактор, эчтәге натура кешенең. Һәм инде үзем дә шуңа күрә күбрәк, әлбәттә инде мин матур киенергә яратам. Һәрбер хатын-кыз ул матур киенергә ярата. Но аның бәялеге минем өчен беренче урында түгел, һәм мөһим түгел. Менә любой әйберне ничектер үзенчәлекле итеп киеп була. Һәм аны ничектер менә күрсәтеп була, менә миндә генә шундый дигән кебек. Менә шулай. Мин аны малайма да әйтәм, улы малайма. Ул бер вакыт переходный возраст дигән бар иде шундый вакыт. Һәм инде ул миңа әйтә, вот это уже не модно, они менә так не буны кимиләр, былай кияләр дип әйтәм, улым, син менә мин шулай киям, һәм миңа шулай ошый, һәм мин шулай яратам дип йөрсәң, син гел стильле буласың, син гел үзеңдә үз-үзеңә ышанычлы буласың, как бы уверенный в себе. Әгәр дә син моныкы әйбәтрәк ахырсы дип йөрсәң, ул сизелә. Ул гел сизелә. Һәм кеше аны сизә. Менә бу кешедә матуррак, ой, что-то минем әйбәт түгел ахырсы дип икеләнеп йөрсәң, ул сизелә.
Сез рус мөхитендә үскәнсез, шуңа да карамастан татар телен бик яхшы беләсез. Бу әти-әнинең телгә битараф булмаганлыгы тәрбиядән киләме? Әйе, ул беренчедән тәрбиядән килә, икенчедән тырышлыктан. Чөнки яшерен түгел, бу сорау бөтен интервьюларда бирелә. Һәм яшерен түгел, әлбәттә инде бик ерак Северный полюска якын булган Воркута шәһәрендә туган кеше буларак, һәм анда татарча бер кеше дә сөйләшми иде. Телевидение татарча бер җырда куймый иде, анда күрсәтми. Сотовый телефоннар юк ул вакытта, һәм әлбәттә бернинди язмаларда, пластинкалар бәлкем, кассеталар юк иде ул вакытта. Шуңа күрә мин инде күбрәк әти-әниләр аралашканны тыңлап, һәм җәй көнне авылга алып кайта иделәр әби янына. Бу Чүпрәлегә булай. Әйе, Чүпрәле районына, Мөчәле авылына алып кайта иделәр җәйгә, һәм бер-ике атнага гына түгел. Әлбәттә, ерактан булгач, 3 айга. Әйе, анда инде мин иностранец булып кайтып керәдем. Иностранец, гелте русча гына сөйләшә торган кеше. Һәм шундый ук иностранецлар арасына эләккән кебек. Башта интегеп, берничә көн, берничә атна былай итеп, итальянецлар шикелле. Аннарысын сөйләшә башлап име, аннары инде шутырдатып, өйрәнеп китеп, русчасын онытып, кайта идем Воркутага. Чөнки ул бит инде балачактан. Воркутага кайткач, садикка барганда бер сүз дә русча белмичә татарча сөйләшеп йөргәнмен. Аннары яңадан өйрәнеп, яңадан икенче елга инде шул татарчасын онытып, тагын кайта идем. Менә шулай иттереп, инде 17-18 яшемә хәтле шулай белер-белмәс татар теле белән Казанга килеп кердем. Һәм әлбәттә шәһәр кешесе буларак, аның акценты да бар. Әле Чүпрәле районы Мишәр ягы дип әйтик инде, Мишәрчә дә җиппәрә идем, әлбәттә. Һәм монда килгәч, җырлыйсы килә бит инде, әйме? Җыр бик көчле теләк җырларга, татарча җырларга һәм инде аралашырга туры килә уже әңгәмәләрдә коллегалар белән, театрда эшләгән актерлар белән яла телеме батып, башта шулай әкрен генә аралаша башладым һәм миңа беренче вакытта бик авыр иде. Авыр иде, аннарысын инде мин татар телен өйрәнеп, аны акцентыннан, ничек әйтәләр, избавилась от акцента. Акцентсыз сөйләшергә тырыштыгыз инде. Аннарысын беләсезме, әле татарча җырларга да өйрәндем мин. Чөнки килгән елларда күбрәк европача җырларга тырыша идем, күбрәк рус телендә җырлый идем, инглиз телендә, һәм мине шул башка телләрдә җырлаучы җырчы буларак алып китә иделәр үзләре белән. Асаф Абыйвалиев ул вакытта, Фирза Рабый Муртазин белән эшләдек бик күп инде. Һәм менә русча башка телләрдә җырлый торган кеше шулай кирәк иде, һәм шуңа күрә востребованность бар иде. Ә инде монда яшәгәч татарча да җырларга кирәк бит. Һәм мин татар җырларын шул ук манерада җырлый башладым. Шул русчарак, европачарак. Һәм мин бүген генә менә уже сәхнәдә 25 ел дәвамында эшләгән кеше буларак һәм музыкаль белем алган кеше буларак мин әйтә алам. Татарча җырлау ул бер төрле. Анда манера башка төрле, бөтенләй. Мелизмнары, подача, атака, формирование звука бөтен әйбер башка. Аны менә мин хәзер европача җырлап ташлыйм да, мин шундый модный гына булам дип әйтү түгел, әйтеп булмый бөтенләй. Чөнки манераны татарча җырлаганда сакларга кирәк, һәм мин башка төрлерәк җырларга тырыштым. Инде җырлый башладым, һәм шуннан соң гына кабул итә башлады мине татар халкы. Карыйм, манераны үзгәрттем, әз генә телне йомшарттым, әз генә мелизмнарны куштым, бераз шундый методым проб и ошибок дип әйтик. Карыйм, бу җырым кешенең күңеленә ятты, былай җырлагач матуррак, әйбәтрәк кабул итәләр, әйме? Менә миңа ошаса да кабул итми иделәр минем җырларны иң башта. Инде шул инде аннары Зөфәр Хәйретдинов миңа паралкалар, мәхәббәтнең соңгы төне дигән җырларын бүләк итте. Аларны инде әлбәттә мин шулай ук заманча җырларга тырыштым. Паралкалар бүләк иттек чәчәкле язда, йөрәгем күзләрдән ташый төренеп назга. Күзләреңә сөеп алган эшкерсез алар, вәгъдәләрнең чынлыгы
заманча булсын, теге гел бик такмак кебек яңгырамасын дип тырышып, шуңа карамастан да әз генә татарлаштырып, җырларга тырышканнан соң гына ул ничектер кабул ителде ул җырлар. Һәм әйтәсем килә, мин гел әйтәм улай берне. Бездә халык бик кырыс, менә шул телгә караганда, бик кырыс. Чөнки, мәсәлән, алар Татарстанда яшәп, әйме авылда үсеп, татар телен бик әйбәт белеп, татар мәктәбендә укып, татарча матур иттереп сөйләшеп Казанга киләләр дә, теге телләрен нитеп инде саклап име. Һәм әз генә хата белән, ниндидер башка манер белән, акцент белән эшләгән кешеләрне тизрәк тәнкидләргә булалар. Төртеп күрсәтә башлыйлар. Русча бер-ике сүз кушсаң, шунда вот татарча җырлый белми, сөйләшә белми, итә белми, бу нәрсә, марҗа, менә шулай бик тиз тәнкидлиләр. Ярамый алай эшләргә. Минем уйлавымча ярамый. Чөнки башка ерак җирдә, башка милләттә туып үскән кешеләр, алар тырышып, мин генә әйтәм, менә мин генә түгел, мәсәлән, бик күп бит инде Европада сабантуйлар белән йөрергә туры килде, чит илләрдә, анда татарлар, Америка татарлары, тагын башка татарлар, Канадада, Австралиядә шул хәтле зур акцент белән сөйләшәләр, әмма ләкин алар сөйләшәләр. Инглиз телендә һәм татар телендә, туган телләрендә сөйләшәләр, тырышып, зур акцент белән. Аларны берничек тә тәнкидләп булмый, чөнки аларда да һәм ул миндә дә ул вакытта ниндидер зур теләк булган җырларга татарча сөйләшергә, шуңа күрә аны кабул итеп, поддержка эшләргә кирәк ул андый кешеләр. Миңа калса, менә бу башка рус мөхитендә туган, шул мөхиттә үскән һәм татар телен максат итеп өйрәнгән кешеләргә хөрмәт булырга тиеш. Менә шуңа күрә әйтәм, карашны әз генә үзгәртергә тиеш. Кирәк. Кешенең күңеле кайта, шиктер күрсәткәч. Күңеле кайта. Аннарсын үзеңә ышаныч та, менә ничек ул минем бетмәгән дип әйтик. Менә шундый теге тәнкидләү тугач, менә татарча сөйләшә белми дигәннән соң, ярар алайса русча гына җырлыйм дип уйларга да мөмкин. Алай китүчеләр бар да. Аннан соң алар русчада җырлый алмый. Кабул итмәгән, монда кабул итмәгән һәм башка җиргә киткән җырчылар бар, кешеләр бар. Критиканы нитмичә инде, төзә алмыйча. Менә мин кайчан куям, балалар белән аралашканны, һәм без русча аралашабыз. Русча аралашабыз, без барыбер шәһәр кешеләре, заманча кешеләр. Үзебез татар телендә сөйләшсәк тә, кайчак русча сөйләшкәнне куясың, обязательно, уже беләсең, куйгандук. Обязательно менә ниндидер бер кырыс язым була, ниндидер тәнкид була. Менә татардан туган урыс дигән сүзләр дә була, ямсыз ниндидер шундый сүзләр. Минем уйлавымча, бөтенләй тәнкид булырга тиеш түгел. Кеше үзе белә, нинди телдә сөйләшергә, ничек аралашырга, ничек үзенең баласын тәрбияләргә һәм менә тырышып татарча сөйләшкән кешеләрне һәм үз милләтләренә ниндидер көч куйган кешеләрне, үз милләтләрен үстергән, гомумән тырышкан кешеләрне барыбер хөрмәт итәргә, әз генә булса да хөрмәт итәргә, тәнкидләргә түгел дип уйлыйм. Балачагыз турында сөйләшеп китик әле, менә сез бит инде әйттегез, Воркутада яшәдегез. Андагы балачак турында ничек Татарстанга күчендегез? Менә әти-әниләрем яшьли, өйләнешкәннән соң шунда киттеләр Северга. Инде ул вакытта авыррак чаклар булгандыр, инде акча эшләргә дип, анда Северда инде акчалы җир дип санала иде ул вакытта. Һәм әти минем автотранспорт буенча эшләде. Без барыбыз да өч кыз шунда тудык. Һәм Воркута минем өчен менә ничек әйтәләр, әле генә мин аңлыйм, ул үзенчә бер экзотика булган инде. Чөнки вечная мерзлота, җәй юк, гел кыш, гел күп кар, гел салкын, полярные ночи ул инде менә мәсәлән 12-дән 2-гә хәтле генә якты. Калган вакыт гел караңгы. Һәм мәктәпкә барасың караңгы, кайтасың караңгы. Анарысың северный сияние дигән әйбер. Менә без бит инде ай күрәбез, кояш күрәбез, безгә гади әйбер кебек инде. Игътибар да итмибез. Шулай бит. Менә без шулай ук северный сияние менә барасың. Северный сияние дидек тә. Узып барасың, уже карамыйсың да. Ә бит ул чудо света, ул северный сияниене бит бөтенләй күрмәгән кешеләр бар, әйме. Безнең өчен гади әйбер иде ул. Вот, шуңа күрә
ниндидер бер яктан романтик як дип әйтик, полярная звезда, шул анда Воркутада йолдызлар менә шуның хәтле бик зур, менә августта була бит, шундый зур авылда зур йолдызлар һәм алар ничектер өстеңә төшкән кебек якын гына. Менә анда йолдызлар шулай ук күренә. Һәм салкын инде, бик салкын. Без 35 градуста уйнарга чыгадыр идек, -31. Уйнарга чыга идек һәм ул ничектер җиңел үткәрелә иде, чөнки анда монда влажность повышена, а анда климат башкача һәм ул кичерелә ничектер җиңелрәк. Аннарысын пурга дигән әйбер бар, вьюга дигән әйбер. Без балачакта бер вакыт югалып кына калмадык шул пурга башланганда, чөнки ул башлангач яныңда торган кешең дә күренми. Шундый хәл. Ничек монда күченергә булдыгыз? Монда Шөпирәледә бит инде безнең әти-әниләрнең әти-әниләре, әби-бабаларыбыз. Нигез, һәм әлбәттә инде тормыш бара, әти-әниләр шулай инде ылгая бара. Без үсәбез, вот кайтырга, кире кайтырга, өйгә кайтырга дип инде алар шулай безне җыештырып кайттылар кире. Һәм мин инде Казанга укырга килергә булдым. Ялгышмасам, сез журналист, инде тәгаенрәк итеп әйтсәк, алып баручы булырга хыяллангансыз. Европа плюста да эшләп алдыгыз бер ара. Башладым мин Европа плюста. Әлеге өлкә ошап бетмәдеме? Нигә? Кайсы өлкә? Менә шушы журналистика. Сез бит инде хәзер күбрәк җырчы буларак сезне күп кеше белә. Юк, минем өчен ул минем бик яраткан һөнәр, тигез. Ул минем җыр белән тигез бара, һәм ул минем икенче профессия дип әйтсәк тә була. Мин үземне күбрәк журналист түгел, телеведущий дип атыйм инде, чөнки журналист булыр өчен аны журналистиканы укырга кирәк. Мин журналистиканы инде үземә икенче һөнәр буларак кына алдым. Шул музыкаль сферада укыганнан соң. Һәм инде әлбәттә менә телевидение мәктәбендә укып алдым. Һәм шуннан соң хәерле иртә тапшыруын алып бардым инде тур эфирда. Берничә ел килгәндә иң беренче Европа плюс радиосына урнашкан идем. Анда яңалыклар укыдым. Һәм минем өчен җыр һәм алып бару бер тигез. Һәм бүгенге көндә дә Аллага шөкер тигез итеп алып барырга тырышам. Җыр күбрәк теге яңгыраганга күрә инде ул сизелә. Радиода, телевидениедә күбрәк җыр яңгырый. Ә инде алып бару шулай минем өчен яраткан һөнәремнең берсе. Сез бер әңгәмәдә, әгәр сәхнәне сайламасам, юрист булыр идем дигәнсез. Ул яшь вакытта әле безнең укырга мөмкинлек булган вакытта миннән сораганнар иде, әгәр дә җырламасаң кем булырга хыялланыр идең дип. Кем булган булыр идең дип. Чөнки минем инде әлбәттә яшь вакытта бүтән хыял юк иде җырдан башка, телевидениедән башка бүтән хыялларым юк иде бөтенләй. Ә инде үсә баргач, укып чыккач, җырлый башлагач, мин үземә шундый сораулар бирдем үзем. Тагын нинди сферада эшли алган булыр идем икән дип. Һәм инде минем уйлавымча, әгәр дә җырны сайламаган булсам, юриспруденция һәм психология сферасы. Юк. Но икенче профессия буларак кай берәүләр керә бит инде укырга. Менә ул вакытта мин уйлап йөрдем. Әйтәм, бәлкем юристик ягына шул тагын бер белем алырга микән дип. Аннарсын инде гаилә китте, балалар, шуңа инде теге гел галочка өчен генә эшлисе килми. Аны эшләсәң бит әйбәт иттереп эшләргә. Күңелеңне биреп, 100%. Мин бөтенләй менә яратмыйм теге дилетант булып йөрергә. Мәсәлән, кай берәүләр бит инде, алып баручы, мин дә алып баручы була алам, хәзер мин алып баручы булам дип, алып бара башлыйлар, кайдар керәләр. Минем уйлавымча, мәсәлән, мин ул эш белән шөгыльләнер алдыннан башта белем алдым. Чөнки син үзеңне шушы платформада, минем уйлавымча,
ничектер нык итеп, үз-үзеңә ышанып, уверенно итеп хис итә алмыйсың. Үз-үзеңә ышанмасаң, башкалар ышанмый да ышанмый. Әлбәттә, менә син белмәгән сферага белмичә кирип чумсаң, эшеңне белмичә, ничек башкара аласың син аны? Аның төп ниләрен белмичә, базасын белмичә. Ә инде әлбәттә укыгач, үз эшеңне белеп эшләгәч, анда инде синең нәтиҗәң дә башка була һәм результат башка. Ижадка әйләнеп кайтыйк. Сезнең репертуардагы җырлар бик матур, барысы да мәгънәле. Бу җырлар һәм тагын бер шундый матур момент ул клиплар. Аның һәрберсенең сценарие башыннан ахырына хәтлек уйланылган. Менә бу клипларга сценарийны үзегез язасызмы? Авторлар җәлеп ителәме? Бер клибыма да мин авторлар эзләгәнем юк. Мин әйтмәс идем, рәхмәт сезгә, но мин әйтмәс идем, алар барысы да шундый сценарий белән бәйле, уйланылган дип әлбәттә инде шулай критик яктан карыйм үзем дә. Но минем клиплар җырга карата үзләре туалар. Ничектер менә җырны тыңлаганда минем иң беренче ниндидер картина туа күз алдымда. Һәм нигәдер мин күземне йомгач, җырны тыңлаганда, менә монда шулай була, булай була, мин керәм, утрам, буйчыга ут шулай була. Менә шулай төзелеп китә үзе кадрлар, үзеннән үзе кадрлар. Һәм шуннан соң мин аны сөйлим. Сайлаган шул группага менә шулай эшлисе килә дип. Алар инде әлбәттә үзләренчә профессиональ яктан тулыландыралар. Тулыландыралар. Менә бит ул татар теле. Тулыландыралар. Сөю алып киләм мине, көтәрсең бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме. Сөю алып киләм мине, көтәрсең бәхет күпереннән, бергә үтәрбезме. Nur sipken asıl taş, dünyada yok dinle. Almaz, Күңелем dolmaz, Yaratam tek senden. Һәм килеп чыга. Беләсезме, менә клипны эшләргә була, әллә нинди трюклар ясап, вертолеттан сикереп, анда каскадер булып, әллә нәрсә чабырга була, атырга була, бик сложный техника белән эшләнергә мөмкин ул клип. Әмма ул внимание үзенә алмаска мөмкин, һәм җырга туры килмәскә мөмкин, һәм инде кабул ителмәскә дә мөмкин. Күңелеңне биреп, әгәр дә син эш күңелеңнән менә эшке күңелеңнән хисләрең белән бәйле ниндидер образ тудырганда, шул вакытта минем уйлавымча ничектер естественнерак була. Менә сезнең үзегезнең клипларыгыз арасында иң ошаган үзегез өчен кайсы? Миңа берсе дә ошамый. Мин бик кырыс үземнең эшемә караганда, бик кырыс һәм критичный кеше. Мин нәрсә эшләсәм дә карап утырам, нәрсә шул эшләдем, башкача эшләргә кирәк булган, монда булайрак эшләп булган булыр дип шулай тәнкидләп утырам үземне. Сезнең дуэтларыгыз байтак, башка Менә җырчылар. дуэтларга килгәндә, гафу итегез, клипка әгәр дә игътибар итсәк, Филүс Кахиров белән бөтен нәрсә сине хәтерләтә дигән җырга клип төшердек. Бик гади генә, студиядә гына, анда берәйбер дә юк. Анда безнең күзләр, эмоциялар һәм гел шул ниндидер матур образлар. Наратса таңнары, кишләр җитсә кишен сагышлы. Нишләтергә дуслар, йөрәктәге ачы сагышны. Шуңа карамастан, миңа ул клипны карарга нигәдер бик үземә менә ошый.
Янда бер нинди сценарий юк, бер нинди технологиялар кулланмаган. Ничектер, минем өчен шушы клипны мин аеруча әйтер идем. Менә дуэтлар дидек бит. Башка җырчылар белән дуэт ясаганда сез аларны үзегез сайлыйсызмы, үзегез тәкъдим итәсезме, яисә сезгә мөрәҗәгать итәләрме? Алар үзеннән үзе туа ул әйбер. Үзеннән үзе туа. Менә син бер дә ничектер энергетика туры килмәгән, хисләрегез бер булмаган, уйларыгыз бер булмаган идер кеше белән бер кайчан да яздыра алмыйсыз җырда, клипта. Мәсәлән, менә бөтен кеше белән яшәп булмый бит. Нигәдер син үзеңә сайлап аласың бер кешеме, шул кеше белән яшисең. Шулай җыр ул бәләкәй тормыш дип әйтик, әйме? Һәм син бит инде менә әлбәттә күп килүчеләр булды яныма. Әйдә дуэт җырлый әле, әйдә дуэт җырлый әле. Ул кешегә юк, мин син белән җырламыйм дип әйтеп булмый, әйме? Ничектер матур итеп. Ничегрәк аны менә әйтергә? Матур итеп срулить надо. Сузып йөрергә аны соңра. Юк, мин сузып алдап йөрергә яратмыйм, әлбәттә. Әйтәм, ничектер тавышларыбыз туры килми, энергетикабыз туры килмәстер, килеп чыкмастыр дип әйтеп куям. Бәлкем үпкәлиләрдер, белмим. Ләкин әйтмиләр. Әйткәннәре юк иде дә, мин матур гына йомшак кына әйтеп куям шулай. Ә инде дуэт булган, дуэтлар туган кешеләр белән әлбәттә инде без дуслар. Менә дуслар белән рәхәт бит инде сәхнәдә. Менә Резида Пашрафиева да сезнең турында шулай диде. Да, Резида апа ел бит, Резида апа дим инде тагын сезнең арттан барып. Резида бит инде ул минем коллега, без аның белән дус һәм якын, һәм аның белән безгә гел җиңел. Шулай ук сәхнәдә дә ул бит сизелеп тора. Менә мәсәлән, син берәр кеше белән мәхәббәт турында җырлаганда кеше шанмый бит аңа. Әгәр дә син теге ой, туйдырды инде бу дип җырлап торсаң, шуның белән име? Ул бит сизелә. Шулай ук Зөфәр Хәридинов, ул безнең гаилә дустыбыз. Ринат Гәрәй дигән, ул инде иң беренче дуэтларыбызның берсе. Ринат Гәрәй ул минем бик якын дус, ул безнең бик якын гаилә дустыбыз. Хәзер ул Мунча ташы белән эшли. Җаным дигән җырны без аның белән башкардык. Җаным, җаныкаем диеп татлы, иренеңне үбеп сине, яратам мин диеп дәшәсем килә. Бердән-берем диеп кайна, куенымда өреп гомрем, буе сине сөеп яшисем килә. Ул җаным исемле җырны инде казахлар да җырлады тәрҗемә итеп. Әллә китайлар да җырлады, ахырсы интернетта күргән бар. Һәм миңа иң хәзер менә күңелемне төшерүче мизгел ул концертларда һәм мероприятиеларда шундый олы, таза, пляж ир-егетләр киләләр дә, алсу, мин сезнең җаным җырыгыз белән бит армиягә киткән идем дип әйтеп куялар. Сезнең җырларыгызда үстем дип әйтеп куялар. Мин инде әйтәм, ну все. Все, приплыли. Анар уйлап куям инде үземне теге тынычландырыр өчен. Әйтәм, ну мин үзем дә бит бик иртә җырлый башладым. 18-19 яшьтә. Ул вакытта үзем дә бик яшь булганмын. Алар да яшь булган инде шул. Мин җырлаганда алар армиягә киткәннәр. Хәзер инде менә шундый абый булганнар. Вот, шулай. Менә Зөфәр абый Хәйретдинов белән дуэт турында искиткеч дуэтларыгыз булды ич. Һәм шул вакытта сезне хәтта кавыштырып куючылар да булды. Ой, булгандыр әйе. Менә сез мондый гайбәтләргә тормышта ничек карыйсыз? Мин ул андый кешеләрне недалекие дип саныйм. Беләсезме нигә? Менә мәсәлән, ул бит кешенең үзеннән тора. Миңа әз түгел килеп әйтүчеләр булды. Беләсезме, менә бу. Моның белән алар бит бергә. Мин бер кайчан да гайбәткә ышанмыйм. Бер кайчан да һәм гайбәтчеләрне бик яратмыйм, чөнки әгәр дә миңа килеп гайбәт сөйли башласалар, димәк, син китәсең, борылып име? Һәм шул ук вакытта синең турыда ул кеше шулай ук гайбәт сөйли башлый. Иң беренче звонок минем өчен танышкан кешеләр белән
Как только миңа гайбәт сөйли башлыйлар, все, значит, минем турыда да шулай булачак. Ул кешедән ерак булырга кирәк. Әмма ләкин гайбәттән бер ничек тә качып булмый. Аны син кабул итәсеңме, кабул итмисеңме, ул туа. Чөнки андый кешеләр бар. Алар гайбәт тудыручы кешеләр. Алар син булмаса да, Нәрсәгә кирәк менә бу гайбәтне шуннан? ну ничек инде бергә җырлыйлар. Бу аларның үзләренең тормышлары кызык Җырлыйлар, булмаган. белмим, анысын әйтә алмыйм. Бергә җырлыйлар. Бу яшь, матур, кияүдә түгел. Ого, мәхәббәт турында җырлыйлар. Ну, буларның инде мәхәббәт инде әлбәттә. Ә бит мин Зөһрә апа белән дә шулай бик дус. Зөфәр Хәрдиновның иптәше белән. Аларның балалары белән бик дус. Бөтен юбилейларында, туйларында, туган көннәрендә катнашкан кеше. Һәм без гаилә дуслары. Но мин бит аны бөтен кешегә кычкырып йөри алмыйм. Без дус дип. Ну, уйлыйлар икән, уйласыннар, мәхәббәт дип уйласыннар. Ну вот. Һәм миңа бит аны туры килеп, үземә әйткәннәр юк иде. Аха, сез нәрсә дип. Аны бит арттан гына сөйләгәннәр. Арттан сөйләгәч миңа ул барып та җитмәгәндер бәлкем. Ә инде андый сүз, андый ул сүзне бит инде тудырырга була. Менә, мәсәлән, Филүз белән җырладык. Анда инде без якын итеп басып та, мин аның елкәсенә башымны куеп та җырладым. Без бит инде образ тудырабыз, без актерлар. Әмма ләкин без бит коллегалар. Ул һәрбер җырлаган, мәхәббәт турында җырлаган кеше турында әйтеп була. Но әйтер алдыннан әз генә баш белән уйлап карарга кирәк. Бу гайбәтләр булды һәм бәхәсләр бар. Нинди генә эстраданы алсак та, чит илнеке булсын, рус эстрадасы булсын, безнекен алыйк. Гадәттә күпчелек артистлар нинди дә булса бәхәсләрдә катнашкан була. Барыбер. Это ссоры, да? Бәхәс. Ссора, спорлар белән нинди янда. Ләкин сезнең турыда менә минем бер нинди сүздә ишеткән юк, бәхәстә катнашуыгыз турында. Шулаймы? Әллә андый андый гайбәтләр килеп җитмәдеме ди? Белмим. Аллага шөкер, булмаса, Аллага шөкер. Мин уйлыйм, һәрбер кеше турында нәрсәдер сөйлиләр инде. Юк, әмма сезнең бәхәсләрегез. Сезгә мәсәлән, сезнең турында башка артист нәрсәдер сөйләсә дә, сез җавап әйтмисез. Әйтәм. Әйтәсезме? Бу чыкмый гына димәк халыкка. Бик каты әйтергә ман. Бик каты. Но мин әйтсәм, талашып, әрләшеп, әллә нәрсә шунда кычкырышып тормыйм. Беренчедән мин түзәм башта күп итеп. Миңа, мәсәлән, ошамаган кешеләр арасыннан мин качам. Китәм, просто китәм, или аралашмыйм, или катнашмыйм, читтә торам. Инде әгәр дә булай итеп тә, мине бик теге теләүчеләр булса, үз бәхәсләренә кертергә, әгәр дә теләүчеләр булса, андый бер мин үзем дә дөрестән дә булды дип әйтә алмыйм, күп булды, еш булды дип әйтә алмыйм. Аллага шөкер. Ничектер бөтен кеше белән аралашырга тырышам, рәхәтләнеп. Но без барыбыз да кешеләр. Әлбәттә инде бөтен кешегә ярап булмый, бөтенесен яратып булмый. Шуңа күрә без бит инде бергә гримеркаларда утырабыз, бергә җулларда йөрибез. Әгәр дә шундый кеше булса, теге мин кагылмаска тырышам. Ә инде турыдан-туры китсә, әйтәм, бик туры итеп әйтәм, ничек бар шулай, яратасыңмы, яратмыйсыңмы, ошыймы, юкмы. Һәм шуннан соң борылып китәм. Анда инде минем өчен ул кеше бүтән юк дип әйтсәк тә була. Менә ул минем начар гадәт. Әгәр дә начар? Начар гадәт кешене юк итәргә. Менә әгәр дә мин үзем өчен ул кешене ачыкладым икән начар яктан, вот я поняла, разочаровалась, что оказывается вот не тот человек, как я о нем Демәк, ул ошан өчен сезнең каршыда реабилитировать итә алмый. Все, менә уже нәрсә әйтсә дә, килеп сүз кушса да, андыйлар бик күп булды. Күп булды. Менә теге ничектер уже карыйм, ярарга тырышып йөриләр. Уже теге сөйләшергә тырышып йөриләр. Мин әлбәттә сөйләшәм, мин елмаям. Но все, ул кеше минем өчен юк. Менә шундый гадәт бар. Әйбәт түгелдер инде ул.
яшерен батырын түгел, сіз җырчы булырга теләгән, шоу бизнеска, эстрадаға килергә теләгән күп кенә яшьләр өчен кумир. Бу теге башта әйткән зәвыклылык буенча, матурлык буенча да, тембр, тавыш буенча да үз-үзегезне тотышыгыз. Ә сезнең үзегезнең кумирыгыз бармы? Бәлки, менә сез әйттегез бит, Европа стилендә җырладым дип. Бәлки анда сезнең бер кумир булган. Кумир, менә беләсезме, ничектер табынып, портретларын элеп, аларның теге тормышларын тикшереп, андый кумирларым булмады. Менә хәзер минем улым малаем Әмир, ул Майкл Джексонның тормышын бик ярата, инде күп еллар, ул аның бөтен җырларын белә. Безнең өйдә аның бүлмәсендә бөтен җирдә Майкл Джексон әйләнеп тора. Bütün defterlerinde Michael Jackson, telefonu aның будильник Michael Jackson җыры белән уяна ул. Уларның биографиясе турында bütün әйберне белә, bütün китапларын укыган, bütün әйберне белә. Нәрсә белән ширләгән, кем белән яшәгән, нинди бала туган, бүтәнсен белә. Андый нәрсә булмады инде минем. Гел тыңлап йөри торган, менә гел аның җырларын тыңларга әзер. Менә шундый кешеләр бар иде. Инде әлбәттә күбрәк шитил җырчылары, ул инде Джо Кокер, мин аны әле дә машинада аның дисктары, мин аны гел тыңлый алам. Яраткан җырлары бар. Мин бик яратам Шаде дигән җырчыны. Аның җырларын гел тыңлыйм. Безнең эстрададан килсәк, баналь бәлкем, әмма дә ләкин мин яратам Сыруханов һәм хәзер Юрий Антонов. Бу балачактан яратам нигәдер. Ә инде татар эстрадасына килгәндә мин бик яратам Зөһрә Пасыхәбиеваның җырларын һәм тавышын. Вот нишләптер беләсезме? Опять-таки менә диапазоны зур, эскә китте, нинди ноталар ала дигән анализ белән түгел. Менә күңелемә ята. Ничектер менә мин аны ничектер тыңлый алмыйм спокойно. Менә мин шәхси бер сорауым бар, шәхсән, бу может кирмәс тә, миңа сез белгеч буларак мин шуны сорыйсы килә. Әйтегез бит күңелгә ята дип җырны, Ә менә була шундый җырлар, ул 100% хит уже, то есть ул чыккан, аны Россиядә тыңлыйлар, чит илдә мөмкиннәр тыңларга. Ул хит, ул үзе позитив әйберләр турында җырлана. Әйтик, мәхәббәт, анда ромашки, тополя нәрсә. Ләкин тыңлаганда ул ошый миңа, ул җыр, теге машинада тыңлап барырга була. Ләкин тыңлаганда негатив сизелә җырда. Менә һәм гадәттә ул ничек килеп чыга минем. Әгәр дә шундый җыр була икән. Кеше белән ассоциация түгелме? Юк. Җырлаган җырчы белән. Менә мин башта уйлыйдым, ничек алай дип. Аннан соң выясняется, оказывается, җыр яздырганда группа булса, солисткалар ызгышкан була ул моментта. Шундый очраклар булды. Әти-әни белән ызгышып чыгып китеп җыр яздырырга киткән кешеләр булды. Сез менә мондый әйберләргә ышанасызмы? Ышанам. Но сез менә бик нечкә, значит, сезнең энергетикагыз сез тоясыз, әйе. Бөтен кеше тоядыр аны, тоя дип уйламыйм, әйе. Ул сез аны тоясыз. Чөнки исерекләтә яздырган җырларда әллә нинди популяр булып китә, беркем дә нәрсә тоймый. Сез, димәк, ниндидер сезнең проводник бар. Һәм энергетика дигән әйбергә мин бик ышанам. Бик ышанам. Менә нинди энергия белән җырлана. Аннан беләсезме, менә була бит кайчак җырны тыңлыйсың, җыр ошый, тавыш, кешенең тавышы ошый. Ә нәрсәдер менә шушы җырчы нигәдер отталкивает. Әйе. Менә ул әйбер тоже бар. Димәк, менә син аның энергетикасын тоясың һәм ул синең энергетика белән туры килми. Менә андый әйберләргә мин ышанам. Ул сәхнәдә генә түгел, ул гади тормышта да шулай. Тормышта да шулай ул. Менә мәсәлән, сиңа ничек кенә елмаеп бирмәсеннәр, ничек кенә инде әгәр дә кешенең эчендә ул әйбер башка төрле булса, аны кеше әлбәттә тоя. Мәсәлән, мин тоям. Миңа малай да әйткәне бар: "Мама, ну откуда ты знаешь?" ди. Менә мин әйтергә дә куркам кайчак. Мин әйтәм, ул бит инде яшь. Но мин күрәм, менә чын түгел. Аның менә белән аралашкан кеше мәсәлән. Ә ул инде теге яшь булганга, без үзебез дә шундый идек бит. Ул инде ышана, бөтенләй ачыла. Әйтәсе дә килми. Ул бит аның тормышы беренчедән, ә икенчедән үзе аңларга тиеш.
Анан Менә соң үскәндә аңламаска мин мөмкин. әйткәнчә булып чыга ул әйтә, ну ничек син әни белдең, каян син белдең дип. Анан соң безнең татар эстрадасындагы яшь җырчыларны күзәтеп барасызмы? Менә әле генә сәхнәгә менгән бәлки. Бөтенесен күзәтәм, я. Күбесен белеп бетермим, но бит инде күрешергә туры килә. Менә ничек уйлыйсыз? Дөрес юнәлештә барабызмы без? Чөнки элек бит инде теге шундый салмаграк җырлар иде бездә күбесенчә. Хәзер инде бу дөрестәдер, кирәктәдер, инде без бит заманнан да артта кала алмыйбыз. Дискотечный темпларда китте. Иске җырларны алып заманчалаштыру. Моның плюслары да, минуслары да бар, конечно. Менә сез минем фикеремне беләсегез киләме? Әгәр дә беләсегез килә икән, әйтәм. Мин уйлыйм, бөтен әйбер булырга тиеш. Бөтенесе булырга тиеш. Нельзя ограничивать зрителя только менә шулай булырга, менә шулай җырларга, шулай гына, менә без менә шулай гына только баянга кушылып, только татарча гына или, например, менә монда только оркестр белән генә дип границалар куярга ярамый. Музыка, ул беләсезме ничек, музыка, творчество, ул бик иркен булырга тиеш. Менә кеше тыя икән шулай, акырып-бакырып, сикереп җырларга тырыша икән. Җырласын. Әмма ләкин кабул итәләрме, юкмы? Менә монысы икенче, беләсезме? Менә халык ул үзе сайлый. Нәрсә кирәк, нәрсә юк. Рокта булсын, бөтен жанрлар булсын. Эстрадада булсын, классик әлбәттә булсын, джаз булсын, татарча джаз булсын, нишләп? Әлбәттә ул безнеке түгел. Әлбәттә аны Америкада ул доминирует, ә бездә ул юк, дип әйтик инде менә исконно, әйме? Әмма ләкин әгәр дә эксперимент эшлиселәр килә икән, джаз булсын татарча, фольклор булсын, бөтен әйбер булсын. Шунда гына минем уйлавымча була развитие. Әгәр дә инде гел былай итеп кысып торсаң, гел менә ярамый, кирәкми, нәрсәгә бу кирәк, бер әйбер дә булмый. Кирәкмәгән әйбер үзе төшеп кала ул. Ул кирәкмәгән әйбер, менә без әйдәбез бит, менә мин үзем дә инде әлбәттә теге чит ил һәм безнең эстрадада әллә нинди теге җырчылар чыга да инде балалар үсә бит инде, нәрсә җырлыйлар булар, нәрсә бу дип тик шаккатып карыймы? Карыйм, яшьләргә ошый кебек тә. Ул әле генә шулай. Аннарысын ул төшеп кала, это не вечное. Булмый ул. Без үскән вакытта сектор газы дигән җырчылар бар иде, алар юк. Ә менә сайланган, вакыт белән сыналган әйберләр, алар калачак. Но развитие була только когда нет границ. Экспериментлар бөтен әйбер булырга тиеш. Вакыт белән сыналып гадәттә кала үзебезнең кирәкле кала, әлбәттә. Бәлкем традицион, бәлкем ул башка форма белән ничектер калачак. Без бит инде барыбер бер урында гына тора алмыйбыз. Әлбәттә, чөнки ул бит инде менә без әйткән әйбер, шул салмак дигән әйбер, ул бит күбрәк фольклор. Ул күбрәк борынгы җырлар әйбит. Ул күбрәк элеккеге җырлар, но бит элеккеге җыр белән генә безнең замана берничек тә яши алмый. Ул калачак, ул фольклор булып калачак. Ә башка направлениелар шулай ук алар алга барырга тиеш. Менә мин уйлыйм, бүгенге көндә безнең бик күп талантлы җырчылар, яңа, яшь талантлы җырчылар, һәм алар ниндидер үзләренең яңалыкларын кертәләр, һәм заллар җыялар, һәм аларны яшьләр генә түгел, әбиләр яратып тыңлыйлар. Нишләп юк? Әмма дә ләкин, әгәр дә ул 1 минутлык кына булса, ул үзе төшеп кала. Первые 5 минут нормально, видим пауза булган, видимо, дартта. Ну, кукурику булган. Неужели ул кукурикуны үзегез дә күрмәдегезме? Нишләп Абулханга килеш булар кукурику кычкыра башладылар икән? Сез инде бер иск алдыгыз, бездә генә түгел, чит илләрдә, мәмләкәтләрдә дә сабан туйлары һәм башка чыгышлар белән сез күп йөрисез, җырлыйсыз да, алып та барасыз. Гадәттә сезне үзләре чакыралармы, яисә анда инде конкурслар үтеп,
Отборлар үтәргә кирәк. Юк, беренчедән без Министерство культура аша йөрибез. Бу Татарстанныкы. Татарстанныкы, әлбәттә, инде алар менә үзләре командировкага җибәрә, сабантуйлар булганда кайчак татарлар үзләре чыга, менә безгә менә шундый җырчы килсә бик шат булыр идек дип, менә шул җырчы кирәк дип спискка кертәләр. Шунда инде шулай ук конгресс буенча һәм шул Министерство культура буенча инде сайлап җибәрәләр. Аннарысын мин бит инде филармониядә солистка буларак эшләдем 20 елга якын, безнең городская филармония. Шуннан безнең гастрольләр бик күп булды, ул инде чит илгә дә, Россия буенча да бик күп булды, шәһәрләр буенча. Шуңа күрә инде татарлар белән шулай аралашып танышасың, алар инде аннары сезне күрәсе килә дип чакырып алалар, менә шулай. Сезнең әйткән бер шундый кызык фикер бар. Мине кеше фикере түгел, белгеч шушы өлкәдә специалистның фикере кызыксындыра дип. Каян алдыгыз аны сез? Әңгәмәдән. Бик игътибарлы булган. Без тапшыруларга бик нык хәзерләнәбез. Менә бу сүз, моны әлбәттә инде аңлаган кеше дөрес аңлый. Сез әйткәнчә теге. На башкача да аңлап була. Шулай. Әйе. Менә бу сүз халыкны кимсетми микән әзрәк? Аны шулай аңларга мөмкин. Ну бу бит инде дөрес әйбер. Дөрес әйбер бит бу. Әгәр дә профессиональ яктан ниндидер анализ эшли башлый икән кеше һәм ниндидер аның фикере туа һәм ул миңа ул фикерен әйтәсе килсә, мин аны кабул итәм әлбәттә. Менә мәсәлән, сез үзегез уйлап карагыз әле. Бер организациягә килдем мин әйме, анда охранник утырган. Һәм шушы зур бинада ниндидер катта анда студия. Мин ул студиягә барып җыр яздырдым. Бу охранник йөргән дә тыңлап йөргән икән. Һәм мин чыкканда миңа әйтә: "Менә беренче җырыгызны матур җырладыгыз, икенчесе шәп булмады." Ну, мәсәлән, менә сезгә мисал. Ну, ничек мин аны кабул итәргә мөмкин? Мин бит профессиональ җырчы, укыган җырчы, һәм мин барып студиядә үземнең җырымны анда бек вокаллар белән, анда профессиональ оператор белән утырып яздырдым. Әйме? Һәм ул җыр шуннан соң эфирга китте. Һәм эфирдан соң ул танылды дип әйтик. Танылганнан соң ул җырлана башлады. Ә миңа охранник әйтә: "Менә бу җыр бу чынлыкта булган. Әйе, шул мин менә шушы мисалдан башлап әйттем дә ул фикеремне. Менә әгәр дә ул кеше Ринат Ибрагимов булган булса, или, мәсәлән, минем укытучы булган булса, ул менә мин тыңладым, менә бу беренче җырың әйбәт булды, икенчесе әйбәт булмады дигән булса, әлбәттә мин уйланыр идем, нәрсә дөрес түгел микән дип сорар идем, нәрсәмне үзгәртим, ничек нәрсә шамады сезгә дип. Әйме? Ну, әгәр дә миңа менә шундый димәк мин плотникка килеп менә монда кадакны дөрес какмадыгыз дип әйтергә мөмкинме? Менә монда әйбәт кактыгыз, ә монда матур түгел, алай какырга ярамый, мин сезгә хәзер күрсәтәм дип. Дөрес шулай бит инде. Һәрбер кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш профессионал буларак. Дәвам итәбез. Сәхнә матурлыкны ярата. Һәм сез үзегезне менә сездән күренә инде шәп фигурада спорт белән шөгыльләнәсез. Сире тагын нәрсәдә моның? Күнегүләр. Беренчедән мин үземне бик яшь хис итәм. Мин үземнең балаларым белән, минем 2 малай, берсенә 10 яшь, берсенә 17. Мин алар белән гади, без бергә кыланабыз, сикерәбез, шунда аларның бүлмәсендә бар тренажер. Шунда бергә ниндидер нәрсәләрдер, мин пресс ясыйм, малай гирилар күтәрә. Әлбәттә инде спортзалга йөрим, 20 елга якын. Яз башлану белән чабырга чыгам. Һәм мин үземә туктарга һәм расслабляться бирмим бер кайчанда. Бит менә шундый кулда тотам үземне. Ул ашау мәсьәләсе дә, ул спорт ягыннан да, һәм бик еш кына шундый фразалар әйтәләр минем белән бергә булган дуслар да инде, коллегалар кайчак, кызлар әйтә инде: "Ой, ул сиңа ярый. Син пирог ашасаң да сиңа ярый, сиңа бер нәрсә дә нитми." Ул дөрес түгел. Ничек ярасын инде? Ул бит күктән төшми, ул тырышлык, только тырышлык. Менә үзеңне тотмасаң, ул пирогларыңны ашасаң, берәр дә булмый. Әлбәттә инде үземә карата мин бик кырыс. Менә
Алсу Әбелханованың гадәти бер көне иртәдән башлап кичкә хәтлек менә ничек торасыз? Минем бөтен көнем, әгәр дә ул көнне концерт булмаса, бәйләнгән только гаилә белән и балалар белән. Минем вообще иң беренче урында минем гаилә. Һәм бер җырчы килеп сораган иде. Ул җырчы хәзер танылган җырчы. Ул мине күрде икенче балага узгач кырсак белән һәм яныма килде дә: "Ничек син Алсу куркмыйсың? Популяр вакытта шулай шундый нәрсәгә решиться, и һәм ничек син менә куркмыйсың, популярлык бетә, төшеп калырга ничек куркмыйсың? Ничек икенче балага шулай решилась диде миңа әйтә." Ә мин ул вакытта шок катып эчемнән генә уйлап куйдым: ничек ул әйберне чакыштырып була? Менә бала һәм ниндидер популярлык, сәхнә. Әлбәттә, ул синең эшең, әмма ләкин иң беренче урында бит гаилә. Әгәр дә син әллә нинди танылган җырчы булып, инде гел заллар җыеп, белмим, гаиләң булмаса, балаларың булмаса, иң зур бәхетсезлек дип уйлыйм мин хатын-кыз өчен. Олыгайган көндә сәхнә беренчелектә булышмаячак бит. Белмим, бер кайчанда минем менә на чаше весов булмады. Нәрсәне сайлыйм икән, баланы микән, гаиләне микән, менә сәхнәне микән дигән әйбер бер кайчанда булмады, чөнки иң беренче урында гаилә. Инде әлбәттә синең гаиләң терәк булып сиңа ярдәм итеп, синең һөнәреңдә, синең эшеңдә, профессияңдә гел, мәсәлән, менә синең иптәшең гел мөмкинлек биреп торса, эшләргә, иҗат итәргә, шул вакытта әлбәттә инде синең менә моннан вакыт, пожалуйста, хыялларыңны тормышка аштырырга мөмкин, җырла, иҗат ит, менә нәрсә телисең шуны эшлә. Шуңа күрә, әгәр дә концерт булмаса, инде әлбәттә ул көнне концерт булса, минем бөтенесе беләләр. Так, әнинең бүген җыенырга, пожалуйста, бүген миңа кагылмагыз, мин үзем белән шөгыльләнәм, киенәм, чыгып китәм. Инде өйдә булсам, гел гаилә инде әлбәттә балаларны кайдыр илтергә, җыярга, өйдә нәрсәдер анда ашарга пешерергә, эшләр эшләргә, менә шулай. Салоннарга барып, теге ваннайларда розалар белән ятып тора торган кеше түгел мин, улай берне яратмыйм. Ниндидер маскалар ясап, анда гел маникюр, педикюр, чынлап әйтәм, менә чынлап әйтәм. Ышансалар ышанырлар, ышанмасалар. Менә бүген мин маникюрсыз, күрәсезме? Иң беренче, минем өчен ул беренче түгел. Мәсәлән, синең анда өйдә нәрсә эшләмәгән, зато тырнакларың, эшләнгән, үскән, анда матур буяган. Менә әйтик, иң беренче ул минем өчен спорт, үзеңне формада тоту, шул инде гаиләңдә тәртип булу, эшеңне нык итеп эшләү, һәм инде әлбәттә иң мөһиме әлбәттә кайф булу. Чөнки әгәр синең кайфың начар булса, ул инде гаиләңдә дә әлбәттә погода в доме дип әйтәбез бит. Җырыңда да сизеләчәк менә сезнең шикелле. Әгәр дә кайфың булмаса, нәрсәдер яздырырга кирәк, менә яздырам инде кирәк булгач дип эшләсәң эшеңне. Бөтен әйберне эшләргә кирәк. Кайф булмаган вакытлар була бит, сез шундый очракларда ничек үзегезнең кайфыгызны күтәрәсез? Була. Андый теге ниндидер депрессив моментлар һәр кешедә буладыр дип уйлыйм. Мин инде үзем оптимист кеше, гел яхшылыкка гына ышанам, гел ниндидер яктылыкка ышанам. Шуңа күрә без бит инде табигать белән бәйле барбер. Була андый моментлар, анарсын була бит инде кайф төшерүче кешеләр дәйме. Ул вакытта мин үземә әйтәм, бу көн уза, бу әйбер уза, барбер әйбәт булачак дип. Ышанырга кирәк дип, шулай үзеңне. Һәм инде әйтәм, иң беренче минем кайф күтәрүчеләр ул минем гаилә һәм балалар. Менә алар янына барасың, аларны әз генә тыңлап аласың, кочаклыйсың, кайфлар күтәрелә. Гаилә турында сөйләшә башлагач, шундый сорауны бирәсе килә. Ике балагыз бар, иттегез. Ирегезне, тормыш иптәшегезне сез теге афишировать бик итмисез. Бар бит җырчылар теге ирен дә куя, балаларын да күрсәтә.
Сез нигәдер менә шәхси тормышны теге яшеребрәк Мен куям бик сирәк. Бик сирәк, Мен яшереп тә тормыйм, чөнки яшерерлек Ләкин әйбер юк. тотылмаган. Юк, яшереп тә тормыйм, но андый потребность юк. Гаиләмне менә карагыз әле дип күрсәтергә һәм минем иремдә бик яратып бетерми. Ул әйтә, мин артист кеше түгел, син артист, менә син куй, мин артист түгел. Мине куймасаң да ярый дип менә шулай яратып. Сезнең иҗатыгызны күзәтеп барамы, киңәшләрен бәлки бирә? Күзәтеп бара. Ул кызык кеше шундый. Беренчедән, ул шулай ук бик читтә үскән, татар телен белә, но тоже куркыбрак сөйләшә инде ул, теге оялып кына. Кирәк булса бөтен әйберне сөйли. Аңлый татарча. Һәм татар җырларын ул шулай ук Татарстанда яшәмәгәч белми иде. Без өйләнешкәндә. Инде мине очраткач, ул бит инде Самара егете иде, мин кияүгә чыккач Самарада әз генә яшәп алдым. Анда татар каналлары күрсәтми, анда инде татар эстрадасын ул тыңлаганы да юк, белми беркемне дә. Инде өйләнешкәч, карыйм, безнең татар каналы настройкаларда барлыкка килде. Карый башлады, тыңлый башлады һәм күп вакыт үтмәде. Мин гел Казанга килеп йөридем, инде шу филармониядә эшләгәндә, инде җырчы буларак гастрольләргә чыгып китәсең. Һәм ул мине шаккатырды. Менә мин кайтам, менә бу җырчының исеме менә шулай. Аның яңа клибы бар. Нигә синең яңа клибың юк? Нигә син яңа клип эшләмисең? Нигә яңа җыр яздырмыйсың дип ул мине ничектер подстёгивал даже. Теге мин уже ялкынланып, гаилә эшләре белән яши башлагач, әйдә син смотри, вот, менә яңа җырчы кара инде, менә аның исеме менә шулай. Мин белмәгәннәрне дә белеп, карап, күзәтеп, менә шулай мине ничектер үсешкә тәреп торды. Бетеп торды. Ялгышмасам, сез аны армиягә дә озатып калгансыз. Мин аны озатмадым, мин аны күреп өлгердем армиягә хәтле. Мин аны күреп, чөнки ул без бит инде авылга кайта идек, бер авылга. Безнең әби-бабаларыбыз күршеләр иде. Ул миннән күбрәк улы иде. 17 яшь, аңа армиягә китергән. Миңа 10 яшь. Мин әле теге бала, скакалкалар белән, анда кызлар белән нәрсәдер без уйныйбыз инде, писотта нәрсәдер шунда. Ул бит 17 яшь бит егет, 18 яшь. Ул клубка бара, безнең турыдан үтеп. Һәм узган сайын әйтә иде. Әз генә караңгы төшә башлый, ул клубка бара. Без һаман өйгә керәсе килми, шунда буталабыз, уйныйбыз. Менә минем хәтеремдә әле дә, ул үзе дә хәтерли. Узган сайын әйтә иде. Ну-ка быстро домой, вырастешь, я на тебе женюсь диде. Һәм шундан соң армиягә китте. Без бик озак еллар бик күп күрешмичә тордык. Менә шулай. Ул озатумы инде ул нәрсә ул белмим. Озату түгел инде. Озату түгел инде, бу теге озату бит хәтта мин сине көтәм. Юк. Андый нәрсә булмады. Яшьлек балада. Көтәргә туры килмәде. Көттермәде, Аллаһка шөкер. Аннан соң бит инде күп еллар күрешмичә тордыгыз. Тормыш янәдән кавыштырып куйды. Ничек шулай килеп чыкты? Кайда? Аннарысын беләсезме, ул мин тагын бер күреп алдым. Бик тиз генә автобуста, мин автобус белән кайттым кыш көнне әбиләргә. Ул вакытта мин аңламадым, белмәдем дә. Мин инде мин монда уже кызланып, уже теге миңа 14-ме, 15-ме яшь инде, уже бала түгел бит инде, әйеме. Ул кайтты әнисен күмәргә, кызганычка каршы. Вот. И шул вакытта мин аны күргәнмен икән, чөнки ул мин аны инде аннарысын гына белдем. И шул автобуста күреп алдым мин аны, һәм башта аңламадым да, танымадым да ничектер инде, күп еллар үтте бит инде. Шул 10-15 минут кына күрешеп алдык. Ул үзе мине танып, "Это ты что ли, Алсу?" дип куйды. Инде мин бәләкәй идем, хәзер девушка да. "Ты что ли?" дип куйды да, шунда уялдым мин ул вакытта. Һаман хәтеремдә. Менә кызарып, бүртенеп, гранат кебек булды. Мин кып-кызыл име, сөйләшергә дә уялдым. Ничектер шундый кинәт кенә килеп чыкты ул автобуста. Вот. И шуннан соң ничекәләр, теге бабушки приезжал дип шулай сөйләшеп кенә алдык та, и мин автобустан чыктым.
Шуннан соң тагын бик күп еллар күрешмәдек. Монда инде уже мин Казанга килеп, укый башладым, уже җырчы булдым. Ул вакытта инде уже паралкалар, мәхәббәтнең соңгы төне дигән җырларым чыккан иде. Шуңа карамасан ул барыбер белмәде минем җырчы икәнлекне дә, җырларымны да белми бит инде, тыңламый да, ул татар эстрадасын да белми. Һәм без менә ничектер просто очраштык. Случайно совершенно очраштык та, һәм уже бер айдан өйләнешергә булдык. Бик тиз. Очрашып та, йөрешеп тә тормадык. Бер айдан уже өйләнешергә уйладык. Менә яшь парларга, яшь гаиләләргә нәрсәләр киңәш итә аласыз? Хәзер бит инде китте абьюзерлар дигән сүзләр. Нәрсәле ул абьюзер? Абьюз инде гаиләдә бер-берсен рәнҗетсә, анда кемдер абьюзер була, рәнҗетүче. Хәйлә нәрсәләр китте бит инде яшьләр бик күп белә, һәм менә шушы белем кайчакта гаилә төзергә комачаулый. Яшьләр алар гел күп белә. Ул безнең вакытта да без үзебезне күп белгән кебек хис иттек. Ул тормыш. Мин бер нинди дә киңәш бирә алмыйм инде, әлбәттә, яшьләргә өйрәтеп утыра алмыйм. Һәр кешенең үз язмышы, һәрбер кеше үзенең тәрбиясеннән, үзенең принципларыннан карап яши. Әйтәм ич, менә минем, мәсәлән, принцип иде, иң беренче менә минем өчен гаилә иде гел. Мөһим, кемнеңдер принциплары башкадыр, кемдер менә просто яшисе килә, өйләнешмичә, просто яшәп карыйсы килә, кемдер бөтенләй мин кияүгә китмим, бүтән өйләнмим дип әйтә. Ул элеккедә булган, хәзер дә бар, аларны өйрәтеп утырырга минем бер хакым да юк. Әмма ләкин әйтәсем килә, менә Европадан безгә килгән ниндидер мода. Ансы бар, чөнки мин Европада бик күп еллар, күп җирдә йөргән кеше эш белән дип әйтик инде. Шул ул әйтәм, шул ял итеп кайту түгел, менә диңгез янына бардың да, анда пляжда сузылып ятып, 2 атнадан соң кире кайттың. Ә именно эш белән барып, кешенең тормышын күреп, алар белән аралашып, төрле илләр күреп, менә мин нәтиҗә ясый алам, безгә бик күп нәрсә килеп җитте. Монда булмаган әйберләр. Мәсәлән, яшьләр, менә аларның иркенлекләре, аларның фикерләре, кыланулары, аларның кулланулары, әйтик, менә бөтен әйбер, бик күп нәрсә. Бик күп нәрсә. Сез үзегезне фильмнарда да сынап карадыгыз. Алмачуар, Әпипә фильмнары. Бу өлкәне киләчәктә дә дәвам итү теләге бармы? Беләсез, ничек теләге бармы? Теләгең булса, әгәр теләгең булса, ул сферада ничектер кирәк белем алырга, тырышырга, аның юлларын табырга име? Юк, минем өчен ул ниндидер бер мөмкинлек кенә. Әлбәттә, ул миңа якын һәм ошый. Но бу инде мөмкинлек кенә. Менә шундый мөмкинлек туды. Мин әлбәттә бик сөенеп катнаштым. Һәм нигә юк? Мәсәлән, нигә юк? Чөнки училищеда укыганда, консерваториядә укыганда, Мәскәүдә телевидениедә укыганда актерское мастерство дигән һөнәр керде. Анда да, монда да, тегендә дә бик танылган актерлар үзләренең белемнәрен безгә тараттылар. Сцен движение дигән әйбер керде бөтен җирдә, училищеда да, консерваториядә дә, Мәскәүдә дә. Техника речи шулай ук. Һәм инде без камерага эшли торган кешеләр шулай бит, шуңа күрә бу якын сфера. Һәм әгәр дә ниндидер тагын мөмкинлек туса, Тәкъдим итсәләр. Тәкъдим булса, нигә юк дип әйтергә. Менә бу фильмнарга сезгә тәкъдим иттеләрме? Әлбәттә. Кастинглар Төшерегез мине, пожалуйста, дип йөрмәдем инде, әлбәттә. Үзләре тәкъдим иттеләр. Әлбәттә. Менә минем өчен горурлык шушы Алмачуар киносында төшү.
Чөнки беренчедән бу международный проект Казахстан белән, икенчедән бу бит инде безнең классика. Галимҗан Ибрагимов пьесасына куелган һәм анда төп рольләрнең берсе әни, малайның әнисен уйнадым мин. Шундый танылган актерлар белән уйнарга туры килде, Аллага шөкер. Минем өчен ул шулай ук үсештә, үсеш дип әйтәсем килә в творческой сфере. Менә мин үсеп киттем дигән сүз түгел, белем буенча ниндидер яңа ступень, үсеш һәм эксперимент. Ничек уйлыйсыз, татар эстрадасы җырчылары кайчанда булса дөнья күләмендә танылган була алырлар микән? Чөнки менә чит ил җырчыларын алыйк, аларны бөтен дөнья белә дисәк тә була бит. Шул менә әйтеп киттек Майкл Джексон, әйме? Ну бит рус эстрададагы җырчылар шулай ук барысы да танылган дип әйтеп булмый. Барысы да түгел, ялларда. Әзме күпме булса да бар андый нәрсә. Нишләп? Менә безнең Илдар Абдразаков нинди шикарный җырчы һәм горурлана торган. Менә минем өчен ул горурлык. Ул бөтен дөньяда танылган менә дигән шикарный безнең җырчыбыз. Менә Эстраданы дип әйтәсез. эстрадада кайчан булса булыр микән? Нигә юк? Булыр дип уйлыйм. Нигә юк? Мәсәлән, Алсуны алыйк, аны бөтен дөньяда беләләр. Әлбәттә инде сез әйтәсегез килә теге стадионнар җыеп, табынып, ул кешегә имеп, менә Майкл Джексон шикелле, Стив Вандер шикелле дип әйтәсез инде. Нигә юк? Бәлкем булыр. Нигә юк? Безнең бик талантлы, әлбәттә инде международный язык нужен. Талантлы җырчылар бик күп, яшьләр бик талантлы. Алар хәзер шулай ук Европа җырларын башкаралар, үзенчәлекле. Ничектер, әгәр дә инде менә ниндидер бер җырчы килеп чыкса, шундый оригиналь тавыш белән һәм үзенең ниндидер безнең татар көйләре белән бәйләп, ниндидер Европа стилендә, әгәр дә ниндидер бер микс ясаса, нигә юк? Булырга мөмкин. Безнең тапшыруда шундый бер традиция бар. Алданрак килгән кунак киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Сезгә хәтлек бездә Татар радиосының баш мөхәррире, алып баручы Рамил Шәрәфиев иде. Һәм ул сезгә булып чыга инде, шундый сорау калдырды. Бүгенге көнгә кадәр яшәгән тормышыгызны башкача яшәргә теләр идегезме һәм ничек? Менә бу сорауны бит шулай ук еш бирәләр име? Ну, бирәләр бит инде ул сорауны. Мин моңа җавап биргән бар бер мәртәбә. Һәм бүген дә шулай уйлыйм. Бик күп нәрсәне үзгәртер идем. Кайберәүләр әйтә бит, юк, менә ничек бар шулай калдырыр идем. Мин үзгәртер идем күп әйберне. Чөнки һәрбер кеше тормышында хаталар ясый бит име. Хатасыз булмый берничек тә. Мин ул хаталарны төзәтер идем. Бір-икесен булса әйтеп китегез, нирәк хаталар? Ул юк, ул теге начар хаталар түгел. Мәсәлән, менә шушы ниндидер шушы җирдә мәсәлән менә монда түгел, монда китәр идем, монда тәкъдимне кире какмас идем, кабул итәр идем дип, менә шундый хаталар, бәләкәй генә хаталар. Бәлки шушы хаталар бүгенге Алсу Әбелхановны ясаганда? Бәлкем, әлбәттә инде юк, менә шушы хаталар, әлбәттә инде менә шушы Алсу Әбелхановны ясаган. Бәлки алар булмаса, Алсу Әбелханов хәзер монда утырмаганда булыр иде. Может, мин хаталарны төзәткән булсам, башка җирдә торган. Бәлки. Бәлкем. Или, ну, әлбәттә инде кеше булып кала инде ул, кайда булса да. Африкада булса да, инде шул Алсу Әбелханова булып кала, Зәкрия апа, там Шәрифуллина шул үзе булып кала инде, әлбәттә. Но шуңа карамастан, менә мин уйлыйм, без үсәбез, акыл өстәлә бара, үзгәрәбез, карашыбыз аз гына үзгәрә бара. Әлбәттә, мин үземнең принципларыма никогда не изменяю. Алар нык минем һәм менә ничек иде шулай бар. Но кай бер әйберләрне бәлкем иртәрәк эшләр идем. Вот мәсәлән, на что-то долго не решалось. Менә ниндидер әйберне менә эшләргә дип сузып йөргәнмен. Тизрәк бәлкем эшләр идем.
кайсыдыр әйберне бәлкем куркып йөргән урынына тизрәк кисеп атып ташлаган булыр идем, бәлкем түзеп йөргәнче. Менә шундый хаталар. Һәм сездән киләсе кунакка сорау. Әгәр дә син иң бәхетле һәм бай кешеләрнең берсе буласың, но бик таза буласың дип әйтсәләр, ризалашкан булыр идең. Шәп сорау, да. Классно. Кызык сорау. Ир кеше булса да ярый ул. Менә иң бай син, иң бәхетле буласың, но менә поворотчик кебек таза була, или Монсеррат Кабале кебек таза буласың дип. Һәм блиц опрос, тиз-тизне җавап бирәбез. Җырчы кешедә булырга тиешле 3 сыйфат. Кыяфәт, тавыш һәм тырышлык. Алса Абелханова нәрсәдән курка? Хыянәт. Хыянәтне кичерә алыр идегез. Хыянәттән куркам. Но не в смысле ир-егет, а бөтенләй. Дусларында Дус, коллега, менә гел син ышанган кеше вдруг сине Кичерә алыр идегез менә шундый хыянәт. Мин сезгә иң башта сөйләдем ул турыда. Димәк, бу да хыянәт. Ну, конечно, мин кичерәм, но мин уже якын китерә алмыйм кешене. Кайберәүләр бит алар менә яңадан теге сөйли башлый, аралаша башлыйлар, йөрешә башлыйлар, ә мин уже все не смогу. Иң яраткан ис. Балаларымның исе инде әлбәттә. Шәп. Шәп җавап. Конечно. Риза Шарафиева һәм Зөфәр Хәйретдинов кайсы белән дуэтта җиңелрәк? Әйтергә ярамый, менә икесе белән дә үзенчә рәхәт. Резиде. Чөнки без хатын-кызлар һәм аның белән мәхәббәт уйнарга түгел. Без аның белән анда вообще көндәшләр. Зөфәр ул дус, аның белән мәхәббәт уйнарга кирәк. Барыбер. Нинди кеше белән бер кайчанда дуэтта җырламас идегез? Әңгәмәдә инде өлешчә бу турыда әйтеп киткән идек без. Ну, дошман белән әлбәттә. Фонограммага җырлаганыгыз бармы? Әлбәттә. Конечно. Тагын язачаклар. Ну, ничек инде менә урамда фонограмма берәсме менә ничек әйтәсем килә. Мин беләм үземнең фонограммасыз, микрофонсыз җырлый белгәнемне. Шуңа күрә нишләп яшереп ятыйм мин? Андый хәл булмады дип. Менә мин хәзер үк утырып сезгә бөтен әйберсез җырлап бирә алам җырны. Һәм мин аны беләм. Алда утырырга җырламадым дип нишләп? Чөнки без урамда җырлыйбыз кайчак 35 градуста. Анда нинди булырга мөмкин тере тавыш. Мин бер мәртәбә больницада яхшы түгел авырулар алдында фонограммага җырларга дип кыш көнне буранда чыгып җырладым живьем. Һәм шуннан соң яттым 2,1 температура белән. Без бит кешеләр, без бит эшлибез орган белән. Бу бит тере орган. Шуңа күрә әлбәттә бар. Пугачева да җырлаганы бар фонограммада, ләкин дә җырлаган барысы да. Сәхнәдә җырчы өчен иң авыр очрак. Нәрсә булырга мөмкин? Егылырга иң куркканым шул. Иң куркканым егылып ятырга менә шулай. Аякларны күтәреп сәхнәдә. Менә шулай бердән Алла сакласын. Чөнки минем егылганым бар. Артым белән. Башым аста көтүбездә. Су сәхнәдән файда. Безнең иң олы түрәләр алдында. Шаймиев та шунда иде. Бөтенесе менә Ничек чыкты бу ситуациядән? Бырылдым. Миңа зур букет бирделәр. Ул букет авыр булды. Ул перевесил. Мин бырылып киткәндә, анда баскыч иде, мин аны күрмәдем дә. Букет мине тартты асыга, мин алга. Аякларым искә, күтәм искә. Шулай итеп туңкайып, бер 5 минут ятып торганнан соң тордым. Кире букетымны барып алдым да. Бырылдым да, яңадан баш идем. Достойно И киттем бырылып, нишләргә. Вот сәхнәдә курканым шул, чөнки бу инде ни булды, бер ничек әйтим, мероприятиедә гына булган хәл. Сәхнәдә шулай иттереп егылсам, минем өчен куркыныч әйбер. Вот мин куркам әйбердән, ул минем өчен шундый позор нидер. Хотя по идее нәрсәсе бар инде, да. Но син менә шундый ямсыз позада яту, извините, артың белән, бөтен түрәләр алдында, алар хатыннары белән, мин җыгылдым да, и
и минем артымда менә шулай шундый ни возглас. Артымда оркестр утырган иде. Менә мин шәшәкләрне оркестрның аяк төбенә менә шулай шәштем. Һәм үзем дә башым белән шунда килеп кердем оркестрның аякларын. Еласам, елар күрсәң вообще. Я очень минем вообще төсем булмады, но мин Һәм шуннан соң бу шундый чирак булып калды. Юк, мин гел куркам булай. Аңа хәтлектә куркансың. Ну, я опасаюсь этого, но шуннан соң инде әлбәттә мин аның вообще мәйтәм Ходаем күрсәтмәсен дип шундый әйберне куркып. Тормыш ахырына кадәр бер генә җыр тыңларга мөмкин булса, нинди җыр булыр иде ул? Бары тик шуны гына тыңлап була. Андай җыр юк. Тор. Алса Бирханова бүген һәм 5 ел элек ниләр үзгәрде? Шәш төсе. И все. Бер әйбер дә үзгәрмәде. Һәм тапшырыбыз ахырында безне шушы минутларга хәтле карап утырган тамашачыларыбызга, безнең якын дусларга нинди теләкләрегез бар? Мин күп әйбер теләр идем безнең тамашачыларга. Иң беренче әйтәсем килә, мин дөньяны, тормышны һәм кешеләрне бик яратам. Бик яратам. Һәм әлбәттә төрле әйбер була, төрле вакытлар була, һәм кешеләр дә төрле. Шуңа карамастан барыбер мин рәхмәт әйтәсем килә безнең тамашачыларга. Чөнки алар безнең көзге. Барыбер менә ничек әйтик, ул әйбәтме, начармы, яхшымы, тамашачы ул синең көзгең. Һәм син әгәр дә бүгенге көнгә хәтле җырлыйсың икән, син бүгенге көнгә хәтле тыңлыйлар икән, карыйлар икән, димәк син кирәк. Әгәр дә син кирәк икән, димәк син бәхетле. Чөнки кеше беркемгә дә кирәк булмаса, ул бит бәхетсезлек. Шуңа күрә иң беренче рәхмәт әйтәсем килә. Безнең җырларны тыңлаганыгыз өчен, менә шушы әңгәмәне караганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә әйтәсем генә килә, күбрәк дөньяның матурлыгын күрегез. Матурлыгын, яхшы якларын. Бик кырыс булмагыз. Һәм менә безгә карата шулай ук кырыс булмаска сорыйм. Чөнки мин үзем дә тырышам кешеләрдә теге начар әйберләрен тикшермәскә. Чөнки это бесполезно. Ничек бар шулай? Кабул итәргә. Кабул итеп булмаса, лучше карама, тыңлама, лучше сүндер дә куй. Но начар әйбер уйлама. Шуны әйтәсем килә. Алсу ханым, инде бик зур рәхмәт безнең тапшыруга килгән өчен сезгә, гаиләгездә дә уларыгызның кадер-хөрмәтен күреп яшәргә һәм әлбәттә инде иҗатта да зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур чакырганыгыз өчен. Һәм минем уйлавымча, менә миңа сезнең белән бик комфортно булды. Миңа да бик рәхәт булды. Чөнки ул беләсезме ничек була менә кайчак, опять-таки энергетикага килгәндә, теге бөтен әйбер нормально, все, как бы, да, вроде бы бер нәрсә комачауламый, ә син үзеңә теге урында таба алмыйсың, нәрсә әйтергә дә белмисең, тотылгасың. Вот энергетика туры килмәсә шулай була. Без бүген уртак тел таптык. Да, димәк, дуэт җырлап була. Шулай дип әйтик.